Районыбыз хуҗалыкларында мал азыгы әзерләү дәвам итеп, авыл эшчәннәре көйсез торган һава торышына карамастан, кояшлы көнне нәтиҗәле файдаланып калырга ашыга. Мая кооператив уңганнары да барлык көчен салып малларга кышка азык туплый. Биредә сыйфатлы азык туплау тиешенчә оештырылган. Бар эшне куәтле техника башкарса, басуларда кызу хезмәт шавы иртәдән кичкә кадәр дәвам итә. Биредә бер баз 3500 тонна сенаж тупланып, ул барлык технологияларга ярашлы капланып куелган. Әлеге вакытта сусыл азыкны хәзерләү дәвам итеп, 185 гектар мәйдандагы борчак сенажга салына. Уңган механизаторлар Нива комбайнында Венер Дәүләтов һәм үз йөрүшле чулпан чапкычында Гөлүс Җиһануров үләннәрне чаба. Полесия КСК 600-дә Рәүил Баянов, Дон 680 комбайнында Рафаэль Җиһануров белән Илфир Сираев аны туратып төяп җибәрә. Өлгөр водительләр Азамат Латыйпов, Рафик Шарафетдинов, Вилдан Сабиров, Газинур Җиһануров, Мөхәммәд Сабиров, Фирдәвис Газетдинов КАМАЗ автомашинасында өзеклекләргә юл куймыйча яшелмас сыны ташый. Ферманың янындагы сенаж базында тәҗрибәле механизаторлар К700-дә Альберт Мустафин һәм Дамир Нәбиуллин, Т170 тракторында Наил Шәһәлиев технологияны төгәл сенажны тыгызлап тора. Альмир Насипов кайткан массаның исәбен алып бара. Һәркем үз эшенә җаваплы карый, намус белән башкара. Кыскасы, уңган хезмәт кешеләре вакыт белән исәпләшми. Нәтиҗәсе буларак базда 1500 тонна сенаж тупланганда инде. Әйтергә кирәк, баланслау нигезендә яшелмассыга узган елгы салам туратып кушыла. Бу эшне механизаторлар Дамир Гайсин белән Булат Әхмәтшин башкара. Начар эшләгән кеше юк бездә, һәрберебезнең хезмәтен мактауга лаек. Эш хакы вакытында түләнә, планнарны арттырып үтәсәк, премиялар да каралган. Техника төзек, ягулыкка кытлык юк. 2 тапкыр туклану оештырылып, поварлар Әлфия Сөләйманова белән Лилия Тимерханова тәмле ашлар белән сыйлый. Гомумән хезмәт кешесе өчен бар шартлар да тудырылган. Яшел уракны тизрәк тәмамларга гына кирәк ди механизаторлар үзләренең канәгать булуларын белдереп. Һава шартлары уңай торса, хуҗалык уңганнары шушы көннәрдә инде уракка төшүне дә планлаштыра. Район Мая газетының махсус хәбәрчесе Лера Гәрәева, Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадио компаниясе.